Сәлем, дуслар, минем исемем Хафизова Эльвина, мин 3-нче А сыйныфында укыйм. Хәзер мин барам балалар иҗат мәктәбенә. Анда балаларны өйрәтәләр биергә, җырларга. Менә бу безнең балалар сәнгать мәктәбе. Сәлем, син ничисең? Сәлем. Мин менә бар яна дәрескә кызык итеп киенәс килде. Мин клоун. Менә паригым табам шулай. Әле башмакларны киясем бар. Ничек хәлләр? Әйбәт, кызый. Сәлем. Сәлем. Здрасте. Здрасте. Меня только снимают. Привет. Гөлфия Рафаэлевна, сезгә бер-ике сорау биреп китсәм ярыймы? Була, әлбәттә генә. Мин ишеткәнем, сез бик матур кызык әкият куйганыгыз. Сөйләгез әле шул әкият турында. Әйе, без бу әкиятне быел яз айларында эшләдек. Бу әкиятнең дә сәяхәтче куян маҗаралары дип аталу. Һәм дә инде без менә бу әкиятне Алла берсә, телевизион каналлардан күрербез дип ышанып калабыз. Безнең бүген нинди дәрес булыр икән? Бүген безнең була грим дәресе. Без менә һәрбер персонажга буяулар белән битебезгә матур рәсемнәр ясарга өйрәнәбез. Иң баштан без ясыйбыз күзен. Зур итеп Син ничисең? ясыйбыз. Күз ясый. Һәм аның эчен акка буйыйбыз. Дуслар, ничек матур буламы? Бөтен кешегә парик бар. Сәлем. Бу минем дустым. Бу минем. Иң әйбәт дустым. Ничек, без матурмы, дуслар? Ура! Шушының белән безнең дәрес тамам.